Hayırlı irte, ilning tüp телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Җимерелү. Татарстанда полиция хезмәткәрләре чираттагы финанс пирамидасының эшчәнлеген туктатты. Оясында ни күрсә, Актаныш районында узган бәйгедә мәктәп укучылары үзләре уйлап тапкан җайланмаларны тәкъдим итте. Рамазанда безне ниләр көтә? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны Татарстан дини нәзарәтенең матбугат очрашуында бирделәр. Татарстанда полиция хезмәткәрләре чираттагы финанс пирамидасының эшчәнлеген туктатты. Пирамида Казанда 1 ел эшләгән. Законсыз бизнеста катнашучылар җинаять өчен кулланучылар кооперативын файдаланган, аларның офислары Казанның Вахитов һәм Идел буе районнарында урнашкан. Пирамидагылар клиентларга интернет майданчыгында зәркән эшләнмәләре сату белән шөгыльләнүләрен сөйләгән һәм аларга югары табыш вәгъдә иткән. Клиентлардан үз акчаларын кертүләренә соралган һәм аларга инвесторлар буларак бүләк сертификатлары яки гади вексельләр бирелгән. Башта клиентларга табыш яңа кешеләр китергән акчадан түләнгән. Әмма бер мизгелдә чылбыр өзелә һәм кешеләр акчасыз кала. Гомуми зыян 70 миллион сумнан артык. Җинаять эше кузгатылган. Казанлылар шәһәр автобусларының йөрү ешлыгы бозылудан зарлана. Моннан бигрәк тә Вознесенская микрорайонында яшәүчеләр зыян күргән. Хәер, поселокта транспорт белән проблема инде күптән барлыкка килгән. Моннан тыш навигация кушымтасында еш кына автобусның кайда булуы дөрес чагылдырылмый я бөтенләй күрсәтелми. Әлеге вазгыятькә республиканың автотранспорт предприятиесендә аңлатма бирделәр. Техник сәбәпләр аркасында 68 номерлы маршрутта 2 автобус эштән чыкты. Шуның аркасында хәрәкәт интервалы 17 минуттан 25 минутка кадәр артты. Бүген исә 68 маршрутта автобуслар гадәти режимда эшләячәк. Казанда 8 җәмәгать транспорты тукталышында кояш батареялары белән тукланучы мәгълүмат таблолары урнаштырылган. Ел ахырына кадәр тагын шундый 48 2 юллы экранны тоташтыру планлаштырыла. Яңа җиһазлар Гуманитар институт, Голубятников, Дружба, Лаврентьев, Попов, Миңнуллин, Карбышев тукталышларында пайда булды. Шәһәрдә кояш батареялары белән тукланучы 24 мәгълүмат таблосы эшли. Аларны урнаштыру урыннары пассажирларның мөрәҗәгатьләре буенча сайланган. Исегезгә төшерәбез, Казандагы һәр 4нче тукталыш мәгълүмат таблосы белән җиһазландырылган. Аның ярдәмендә пассажирлар җәмәгать транспорты килү вакыты турында белә ала. Барлыгы шәһәрдә 1422 тукталыш бар. Башка темаларга. Тынычлык һәм татулык иҗаты. Казанда әнә шул исем астында фестиваль узды. Әлеге мәдәният форумы милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында студентлар арасында үткәрелде. Проектларның иң яхшы дип табылган авторлары стипендиялар алачак. Республикабызда талантлы яшьләр саны бихисап. Моңа Идел буе спорт һәм туризм университетында узган тынычлык һәм татулык иҗаты дип исемләнгән фестивальнең гала концертында тагын бер кат инанып булды. Чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, Идел буе университеты ректоры Рафис Борханов катнашты. Алар конкурс стипендиатлары белән очрашты. Бу Татарстанның төрле халыкларының мәдәниятен, тарихын һәм традицияларын өйрәнә торган 100 иң яхшы студент. Безгә бу бик кирәк, чөнки яшьләребез безнең киләчәк. Республикабызда 220 меңнән артык безнең студентлар бар. Алар аша без милләтебезнең бердәмлеген, ныклыгын һәм традиция телебезнең язмышын без киләчәккә алып бармасак, аны кем белә алып барырга тиеш булырбыз. Шуңа күрә бу эшне мин кирәкле кешеләр белән һәм аны дәвам итәргә сәләтле кешеләр белән һәм киләчәккә өметле кешеләр белән башкарабыз дип саныйм. Беренче фестиваль белән бүгенге фестивальнең аермасы бик зур, чөнки беренче фестивальдә катнашучылар 20-гә дә җитмәгән, инде бүгенгесендә 10 тапкыр күбрәк, 200-гә якын.
Şiir yüzünde igelikli gamel Фестивальнең сайлап алу турларында төрле югары уку йортлары студентлары үзләренең иҗади номерларын тәкъдим итте. Финалга шулардан иң яхшыларын сайлап алдылар. Жюри әгъзалары катнашучыларга җыр, бию, сәнгать сөйләме, рәсем номинациясе буенча бәя бирде. Җиңүчеләргә дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Номинацияларның берсендә җиңүчеләрне Мәгариф һәм фән министры Илсур Хыдиуллин бүләкләде. Ул билгеләп үткәнчә, мондый фестивальнең педагог һәм остаз елында үтүе дә аеруча күңелле һәм әһәмиятле. Студент кеше, яшь кеше, ул укый да, шөгыльләнә дә, спорт белән дә, башкасы белән дә, менә җыр белән, җыр сәнгатенә кирип китеп, аның асылына төшеп, аны аңлап, матур итеп үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең җыр-моңнарыбызны, биюләребезне, безнең республикада яшәүче халыкларның биюләрен халыкка җиткерүче һәм яшь вакытта отып, аны өлкән буыннан отып алып, яшьләргә бирүче бу инде әлбәттә безнең студентлар. Динә Нәҗметдинова, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Республикада экология һәркемнең эше дип исемләнгән 3нче халыкара балалар, яшь-үсмерләр премиясына гаризалар кабул ителә башлады. Исегезгә төшерәбез, конкурсына табигатьтән файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт оештыра. Экология һәркемнең эше премиясе 2021 елда әйләнә-тирә мөхитне саклауга, табигатькә сакчыл мөнәсәбәткә багышланган кызыклы идеяларны, башлангычларны һәм яңа проектларны хуплау өчен булдырылган. Премиядә барлыгы 12 номинация проекта балалар, яшьләр һәм өлкән буын катнашалы. Гаризалар 1 октябрьгә кадәр кабул ителә. Тулырак мәгълүмат белән республиканың урман хуҗалыгының рәсми сайтында танышырга мөмкин. Әмінә Актаныш районында мәктәп укучылары экология яктан зыянсыз эшләнмәләр уйлап таба. Районның мәктәпләр арасындагы бу бәйге 4нче тапкыр уздырыла. Бәйгедә бәрәңге утырткыч, печән чапкыч, кер киптерә торган җайланмалар тәкъдим ителде. Конкурс нәтиҗәләре турында киләсе репортажда. Экологик яктан зыянсыз, урынны да аз ала. Әнә шундый җыелма кир киптерүче җайланманы Киров мәктәбе укучысы Азат Хуҗин ясый. Проектны 1 ай вакыт эчендә башкара. Бер балконыңнан да чирасыңа шундый җиргә чыгарып куясың да һәм кирләреңне югачтан элеп куясың. Һәм башка кирәкмәгән вакытта җыеп куясың да һәм бер кладовкага алып куясың. Урынны әзала. Ә монысы исә Максим җыган тимер ат, кирәкмәгән металл кисәкләре, арба тәгәрмәчләре двигатель ярдәме белән менә дигән техникага әверелгән. Цепная передача, 4 лошадиных силы, двухтактный двигатель, 2-литровый бензобак, тип топлива номер 90 с добавлением масла. 21 гасыр кулибиннары бәйгесенең район этабына 30лап гариза кабул ителгән. Жюри әгъзалары фикеренчә, елдан-ел килгән эшләр камилләшүгә таба бара. Быел техник иҗат бәйгесе 4нче тапкыр уза. Укучылар арасында нинди булса уйлап табыны үстерү. Спорт ягыннанмы, медицинамы, башка төрле юнәш буенчамы без шушы олимпиаданың положениесендә үткәрә тырыша бу олимпиаданы инде. Укучыларда шундый максат бар инде, үзенең эшләгән әйберен күрсәтү. Чөнки һәрбер эшләгән әйбер нәрсәгә булса да яраклы булырга тиеш, нәрсәгә булса да кулланырга кирәк аны, һәм нәрсәгә булса да яңартырга кирәк. Эшләр берничә номинациядә кабул ителә. Жюри шулар арасыннан көнкүрештә файдалана алырлык ихтыяҗ булганнарына аеруча игътибар итте. Ләлә Зайнуллина, Альбина Султанова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары өчен Актаныш районы. Ярсу атны буйсындырылы хатын-кызлар Некрасов әсәрләрендә генә түгел икән. Буа районының Агронур җәмгыятендә Гөлназ Әмирханова инде берничә дистә ел атлар карый. Чын-чынлап ирләр хезмәтен башкарган гүзәл зат белән Буадагы хәбәрчебез Алсу Самигуллина да аралашып кайтты. Бахбайларны ошату гына түгел, алар белән сөйләшеп йөрергә дә өйрәнгән Гөлназ Әмирханова. Шулай булмый, атлар да бит тере җан иясе, аларга да игътибар кирәк. Көнесен 8 кардада асралучы малкайлар янында кайнаша ханым. Эшкене үзен иртәгә алтыдан тотына. Анан эшләргә нитәбез, атларны ошатабыз, эшләбез, унга хатлы инде безнең.
Ondan soң кайтабыз үйгә. Ана тайкеде киләбез дә, фуражлар сибәбез, тур ашаргалар итәбез. 4тә кайтабыз. Атлар караучы булып эшли башлавына 20 елдан артык аның. Хайваннардан курыккан, авыр хезмәтне үз итмәгән гүзәл затлар бу эштә булай озак тоткарлана алмас иде. Мин авыр түгел бу эш, әйбәт. Без күнгән хәзер. Аерым юк дигәнсең генә. Бар үтерлек битен бергә. Үйдә дә шул, монда да шул терлек. Сүзгә саран булса да эшен яратуы күренеп тора. Гөлназ Әмирханова кебекләр турында эш кешесе диләр. Мондый гүзәл затлар булганда җир тоткасы кемдә булуын уйлап баш ватасы да юк. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Авыл җирлекләренең йөзе елдан-ел үзгәрә, матурлана, заманчалаша. Апас районының Кызылтау авыл җирлегендә дә җирле үзидарә бинасы төзелә. Бүгенге көндә аның диварларын төзекләндерү эшләре бара, бина кайчан кулланышка тапшырылачак. Бу турыда алдагы язмада. Кызылтау авыл җирлеге Кызылтау, Шәтбаш, Көлкәш авылларын берләштерә. Биредә барлыгы 400-гә якын кеше яши. Бүгенге көндә авыл җирлегендә төзелеш эшләре бара. Яңа җирле үзидарә бинасы салына. Кызылтау авыл җирлеге башлыгы Марат Нуриев әлеге объект белән таныштыра. Элекке авыл советыны мәктәп эшләгәндә сүттеләр, анда тоже детсад инде. Аны сүтеп жолга төшәдек кызыл кирпичтән инде клубта хәзерге заманда, хәзерге вакытта. Инде аның хәзер анда безгә эшнең бүлмә кечкенә, 2-4 кенә эшә утырабыз инде, ну шулай сөйләшкәч, район башлыгы белән ул безне аңлап алды һәм мотор иттереп безне программага керттеләр. Хезмәтне Буаш шәһәренең төзелеш оешмасы алып бара. Бүгенге көндә аның диварлары өелә. Заманча төсләр, сыйфатлы материаллар кулланыла. Объектта авыл җирлеге башлыгы Сәркатип хисапчы архив бүлмәләре урын алачак. Бүгенге көндә 12 җегет эшли. Программа согласно программа буенча инде бу бетерүне тәмамлауны көтәбез. Элгертергә тырышабыз 1 июльгә. Кирпечләр инде цветлары бетәсе согласован администрация белән и проектта да шулай ук сызылган ул согласно проекта Алексеевский кирпечләре булар. Төзелеш эшләре 2023 елның июнь айында төгәлләнер дип көтелә. Ләлә Зайнуллина, Гөлнара Сыңгатуллина, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары өчен Апас районыннан. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Быел республикада мәдәният һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан аеруча район авылларда милли рухлы чаралар оештырылып килә. Чираттагысы Түбән Кама районында узган тарихта без эзлебез дип исемләнгән шәҗәрәләр фестивале. Әлеге бәйгедә район гаиләләре үз сәләтләрен күрсәтте, ягъни нәсел агачларын, милли ашларын тәкъдим итте. Фестиваль мизгелләре Түбән Камада хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина язмасында. Милли ашларның рецептын Леди Михайловна әнисеннән язып алган, ашу серләренә балаларын, оныкларын да өйрәткән. Башыннар гаиләсе әби-бабаларының калган йолаларны үтәп яшиләр, нәсел шәҗәрәсендә төзегәннәр. Биергә, җырларга, табыныбызны күрсәтергә килдек. Шәҗәрә менә туганнарның шәҗәрәсен ясадык. Чыгыш ясаучы гаиләләрнең һәрберсе матур бер тарих, буыннар чылбырын барлап яшиләр. Бер сәхнәдә әти-әни, әби-бабай, оныклар. Бик зур рәхмәт барыбызга да катнашучыларыбызга. Әлбәттә, иң мөһим үзебезнең менә тарихыбызны белү, телебезне белү, динебезне аңлау. Инде Аллаһ Тәгаләгә буйсынып, шундый матур, дәрәҗәле гаиләләребезне тудырган өчен сезгә мең шөкер, мең рәхмәт. Тарихта без эзлебез шәҗәрәләр фестивален уздыру Түбән Камада матур гадәткә кереп бара. Быел 5-нче тапкыр үткәрелә. Без Дикмөхәммәд һәм Фатима малаемин безнең әткәебез Дикмөхәммәд 15-нче елда туган. 39-нчы елда ул армия хезмәтенә алына, шуннан сугышка керә. Конкурсантлар арасында Гайни Мөхәммәтовларда иҗади гаиләне Түбән Камада гына түгел, республика күләмендә дә беләләр. Бәйгенең зона этабында безнең шәһәрдән алар яклаячак. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Ракипов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан.
Изге Рамазан айы башланырга 8 көн калды. Татарстан Диния нәзарәте һәр вакыттагыча әлеге айны зур әзерлек белән каршы ала. Быелгысы нинди тәртиптә уздырыла? Махсус чаралар көтеләме? Рамазан айы белән бәйле әлеге сорауларга Татарстан Диния нәзарәтенең матбугат очрашуында җавап бирделәр. Очрашудан Мөршидә Җихан репортажы. Шул мәрәк Рамазанны шатланып, сөенеп каршы алып, күркәм гамәлләрдә, гыйбадәтләрдә дәвам итәргә үткәрергә насыйп булса иде. Рамазан айы быел 29 көн. Һәр бер көн Татарстан Диния нәзарәте тарафынан Рамазан изге гамәлләр айы хәйрия чарасы буларак үткәрергә ниятләнә. Акция барышында мохтаҗ гаиләләрдән 20 авыру балага һәм 20 олы кешегә булышу максатын куйдык дип белдерде Зәкәт хәйрия фонды генераль директоры Булат Мәрданов. Гомумән алганда әлеге фонд тарафынан ел сайын 1000-гә якын мохтаҗга ярдәм күрсәтелә. Шулай ук быел сынап карау рәвешендә Татарстан мөфтияте Рамазан айы уңаеннан җәмәгать урыннары арасында иң матур бизәлештә ярышу буенча Нурлы Рамазан бәйгесен игълан итте. Җиңүче хаҗга юллама белән бүләкләнә. Без Рамазан айының фазиләтләрен, Рамазан айының кыйммәтләрен халыкка тагында күбрәк сөйләр өчен, аңлатыр өчен быел шундый пилот проект уйлап чыгардык. Камил хәзрәте безнең тәкъдиме буенча ул шәһәребездә булган халык күпләп йөри торган урыннарны Рамазан рухында бизәү. Рамазан айында конкурслар берничә очрашуда Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең Диния нәзарәте белән берлектә оештырылган вәгазь ачык телевизион конкурсы башлануы турында да искәрттек. Изге Рамазан айы белән бәйле вәгазьләрне җомга сайын Татарстан каналы аша тамашачыларга тәкъдим итәбез. Шул ук юнәлештәге Рухи моң, татар рухи мәдәниятне үстерү фестиваль конкурсы белән Марсель Әхмәдуллин таныштырды. Йомгалы гала концерт рәвешендә гаит көнне, ураза гаите көнне Шулпан мәдәният үзәгендә узачак. Очрашуда журналистларны кызыксындырган сорауларның берсе фитр сәдакасы күләме. Аның тәртибе белән Казан шәһәре казые Булат хәзрәт Мөбәрәков таныштырды. Фитр сәдакасы арпа буенча исәпләгәндә 150 сум, йөзем белән исәпләгәндә 800 сум. Моннан тыш сәламәтлеккә бәйле рәвештә ураза тоту мөмкинлегенә ия булмаган һәм аны башка вакытта да каза кылып үти алмаучылар өчен тотылмый калган һәр көн өчен 350 сум күләмендә фидия билгеләнгән. Әлбәттә, теләсә кайсы сәдака һәм аның күләме һәр кемгә мәҗбүри түгел. Ул кешенең матди мөмкинлегенә бәйле дип аңлатты журналистларны Татарстан мөфтие исеменнән сәламләгән Равил хәзрәт Зөфәров. Ул шулай ук республика күләм ифтар мәҗлесе үткәрелү белән бәйле сорауга да ачыклык кертте. Якынча үткәрелү вакыты 14-15 апрельләр дип көтеп торабыз иншалла. Үткәрү урыны Казан Экспо. Инде һәр вакыттагыча инде бу чарада 11 мең кеше катнашыр дип көтеп калабыз, Алла бирсә. Рамазан шәриф айы 22 мартта кояш байганнан соң керә. Уразаның беренче көне 2023 елның 23 мартында. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген студия кунагы Татарстан китап нәшриятының директор урынбасары Айдар Гыймадиев. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Безне даими карап баручыларыгыз белә булыр. Татарстан китап нәшрияты әлдән-әле үзенең яңа проекты белән сөендереп тора. Соңгы яңалыклар белән таныштыру өчен без бүген студиягә нәшриятның генераль директорының беренче урынбасары Айдар Гыймадиевны чакырдык. Айдар әфәнде, хәерле көн. Хәерле көн. Көн сайын диярлек бер китап бастыру белән шөгыльләнүче китап нәшрияты тагын укучылар нәрсәләр белән сөендерергә җыена? Бу чынлап та шулай. Безнең Татарстан китап нәшриятында көн сайын диярлек бер китап чыгып тора. Димәк, яңа ихтияҗ бар. Татар китабын эшләү буенча без бөтен егәребезне кушып эшлибез. Барлап соңгы вакытта без иң мавыккан әйберебез ул да булса китапларны элекке кебек түгел, нидә булса үзенчәлекле әйберләр уйлап табу һәм аны кызыктыру, заманчалаштыру беренче чиратта менә балалар өчен бик күп хезмәт түгел. Бу инде беренче чиратта Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче бүтән халыкларның телләрен үстерү комиссиясе ярдәм белән башкарыла. Рөстәм Нургаличка бик зур рәхмәт, Марат Гутовичка. Менә шуларда менә соңгы вакытта чыккан, алар белән шушы комиссия ярдәме белән чыккан китапларны атап үтәсем килә. Бу беренче чиратта балаларга кагылышлы китаплар өчен кирәк. Балалардан башларга кирәк, укырга өйрәтүне шулай бит. Әлбәттә, безнең телне үстерүдә һәм безнең мәдәниятне һәм башкасын фәнне үстерүдә беренче чиратта балалардан балалар дөньясына игътибар итәргә кирәк.
Шуңан күрә бу дөрес алым булгандыр. Һәм әлеге китапларның күбесе аларның күбесе түгел, барысы да бушлай таратылды һәм киләчәктә дә мәктәпләргә алар менә Мәгариф министрлыгының махсус исемлеге буенча бакчаларга, балалар бакчаларына, мәктәпләргә барысына да бушлай таратылачак. Әлбәттә аларга ихтыяҗ бар һәм без аңа инде яхшы фикерләр ишетәбез укучыларыбыздан, мәктәп укытучыларыннан, балалардан, ата-аналардан. Отап китсәк, мәсәлән, Татарстан Республикасы энциклопедия институты белән берлектә шулай ук эшләнде. Менә шушындый 50 күренекле шәхесне үз эченә алган жыйынтык бу шулай таратылды. Моның үзенчәлеге нәрсәдә? Бу жыйынтыкта QR-код бар. Ягъни менә без бит инде китапны укырга гына түгел бүгенге көндә, ягъни күз белән дә заманча чаралардан файдаланырга тиешбез. Бу шулай инде теге менә шулай телевидение чыгарыз дип әйтик, менә интернет, YouTube булсын монда. Ягъни QR-кодка менә смартфон белән, iPhone белән аңа төбәгәчтән камерасын, анда видео пайда була. Һәм ул видео аша бу безнең шәхесләребез турында инде иркенләбрәк танышу мөмкинлеге була. Шуннан соң менә мәсәлән милли хәзинәләр дигән тагын бер җыйынтык. Моңа инде бу беренче булуктан тора. Монда менә шаян әлифба, шулай ук QR-код белән керергә була. Монда инде хәрефләрне өйрәнергә була кызык иттереп. Һәм балаларның мавыктыру өчен эшләнә инде булар бар, әйеме? Балаларның мавыктыру һәм менә бер кызыклы күренеш теге балаларның кәефен күтәрү. Балаларның кәефен күтәрү белән үрелеп барса, әгәр дә ул теге телне белү, танып белү. Сизмәстән укырга өйрәнәчәк китапларны һәм мавыгып китәчәк. Ягъни менә кәефне күтәрә белүнең бер ысулы инде бу. Балалар өчен тагын менә безнең монда Ләйлә Яхина, инҗикарлар, бу мәктәпләр менә бик сырыйлар. Монда инде ноталар белән балалар җырлары бу ноталар. Менә бу шулай ук баланың күңеленә үтеп керү өчен аның шул җыр аша да бит инде җырда да бит текстлар бар һәм анда да шулай ук телне үстерүнең бер чарасы бу. Моны тәрбияләүнең бер чарасы. Менә турыдан-туры гына теге маңгайга бәреп кенә телне өйрәтү түгел, әйдә менә син моны эшләп хезмәттән димме? Мауктырып, менә ягъни мәсәлән бу очракта музыка белән, бу очракта видео белән, бу очракта һәм калганы белән дигәндәй. Һәм инде тагын балачак җыры шулай ук аерым бер китап булып та чыкты. Монда инде бусы инде монда видео гына түгел, монда рәсемнәр белән дә, монда инде балаларны бусы инде аларга теге тотып караган итәргә һәм аерым шушындый бу шулай таратылды балалар барсы да. Һәм нәрсә әйтәсе килә, менә бу без нәрсә эшлибез һәм кая омтылабыз дигән вакытта балалар менә китап укыймы дигән очрак. Чөнки бит шундый фикер тараталар. Балалар хәзер китап укымыйлар, гаджетлар белән, телефоннар белән шөгыльләнәләр дигән бер ялгыш фикер яшәвен дәвам итә бүгендә. Менә димәк, бу шушы фикергә каршы торуның бер чарасы инде менә бу. Ничек итеп балаларны тырышсаң, укырга да өйрәтеп була, тыңларга да өйрәтеп була, кулына китап алырга да өйрәтеп була дигән сүз инде бу. Чынлап та шулай. Моннан кала безнең хәзер бит инде комиссиядә татар телен үстерү түгел, бүтән милләтләрнең телләрен үстерү турында сүз. Татарстанда яшәүче халыкларның эме? Татарстанда яшәүче халыкларның бүтән халыкларның да телләрен үстерү ала куела. Шуның менә бер үрнәге буларак күптән түгел генә Мон Ачим дигән үз өйрәткеч басылып чыкты безнең. Аның авторы Алексей Арзамасов, ул татар кеше түгел бетте. Ләкин татарча бик яхшы белә. Удмурт һәм ул полиглот та, галим. Инде аның шулай ул укучысы Максим Кузнецов, ул татар кеше түгел. Ләкин шулай ук татарчага өйрәтүгә китап бастырайым. Шулай ук татарчага бастырды, татарский язык с нуля дип атала. Аның шулай ук үзенчә нәрсәсе үзенчәлекле. Без бит инде татарлар, безнең күп очракта үҗәткечләр алар татар галимнәре тарафыннан әзерләнгән китаплар, әйме? Татарча фикерләүче, татарча белүче дип әйтәбез инде. Анысы белән инде кергән без һәр хәлдә менә миңа калса мондый авторлар безнең яңа без булу үҗәткечләрнең әзерләүчеләрнең татар булмаулары әйбәт дип саныйм мин, чөнки икенче караштан алар күзлегеннән чыгып эшләнгән инде бу, әйме? Алар күзлегеннән. Чөнки без үзебездә белмичә кайбер әйбердә хаталар. Безнең дәрәҗәгә җиткермәкче булабыз тел белмәгән милләттәшләребез, әйме? Рәхмәт тәфсилле җавапларыгыз өчен. Мәдәниятебезне үстерү һәм саклау өлкәсендә уңышлар алга таба сезгә юлдаш булсын. Рәхмәт. Без исә китапны укудан һәм фикерләүдән аерылмасак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Исәнлектә күрешик.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә мин Чулпан Әмири сезгә хәерле, имин көннәр теләп, бүгенгә саубуллашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.